Алабуга шәһәре 10-нчы урта мәктәп 4-нче Е сыйныфы Закирова Аделя, Муса Җәлил, Вәхшәт. Алар җыйнап аналарны, балаларны кырга кудылар, казыттылар чокыр, үзләре читтән көлеп карап тордылар. Аннан соң чокыр кырыена тезделәр дә хәлсез халыкны. Зур борынлы, ямьсез, бакыр күзле исерек майор өскә калыкты. Көн яңгырлы иде. Берсе әтә-төртә кургаш болытлар илделәр җиргә. Юк, бу көнне мин мәңге онытмам. Үзем күрдем, үз күзләрем белән үкереп акты ничек елгалар. Балалар күк, ничек үкси, яшен түкте, ярсып җил анан. Үзем күрдем, ничек моңлы кояш болыт аша җиргә сузылып. Үксеп үпте үксез балаларын, соңгы кабат кысып суырып. Нәфрәтеннән йөрәк ачысыннан көзге урман шашып шаулады. Ишетелде калын бер имәннең авыр сулап җиргә ауганы. Яшь балалар куркып, аналары итәгенә елап ябышты. Мылтык тавышы кисте карт ананың йөрәгеннән чыккан каргышны. Бер кечкенә бала, яфрак төсле, калтыранып төелеп яшенә, анасының итәк арасына бөдрә чәчле башын яшерә. Ул сарыла шашкан анасына. Нәни күңеле сизә күрәсен. Атталар бит, әнием, яшер мине, әнием, бәгърем, килми үләсен. Ана иелеп, ике кулы белән күтәрде дә җирдән баласын. Күкрәгенә кысты һәм мылтыкка каршы тотты йөрәк пәрәсен. Бала кинәт аңа ыргытылды. Ачы тавыш өзде йөрәкне. Мин яшисем килә, әнием, җибәр, әнием, җаным, бәгърем, кирәкми. Курыкма, балам, хәзер бетә. Йом күзеңне, күзең күрмәсен. Түз, балам, хәзер авыртырмас та. Бала эштереләй җиргә күрмәсен. Бала йомды күзен. Ак муеннан кызыл тасма төште салынып. Ауды җиргә бергә ике тормыш, бер-берсенә ябышып, сарылып. Күк күкрәде кинәт, җил сызгырды, җил елады кысып тешләрен. Нинди ачы бу яшь, нинди кайнар. Ни эшләдең син, җирем, ни эшләдең? Әйт син миңа, миллион еллар яшәп, син бакчалы, күлле чәчәкле. Күрдеңме тик бер кат өстәгемдә мондый хурлык, мондый вәхшәтне. Күтәр илем, хаклык байрагыңны, буяп җирнең канлы яшенә. Үлем булсын нуры, ана канын, бала канын эчкән вәхшигә.